1 sentyabrdan 2021 yılның 1 ярты еллыгы өчен Зәй Офыклары газетасына язылу башланды. Зәй Офыклары район тормышын тулысынча яктыртучы басма. Редакция коллективы районыбыздагы яңалыклар, вакыйгалар, аның күркәм гаиләләре, хезмәт алдынгылары белән таныштыру, сездән килеп туган проблемаларны шишәргә ярдәм итү, туган көннәрен билгеләп үтүчеләргә якыннарының җылы теләкләрен, белдерүләрне, телевидение программасын вакытында җиткерү максаты белән эшли. Моңа өстәп республикада һәм илләге мәгълүматны яктырткан атна вакыйгалары кушымтасы да бер тупланмада килә. Матбугатка хәзер өйдән чыкмыйча Татарстан дәүләт хезмәте электрон порталында Услуги Татарстан.ру, подписка дигән сәхифә, Татмедиа сайтында Татмедиа.ру подписка адресы буенча язылырга мөмкин. Газетабызга язылу бәясе редакциядән килеп алучылар өчен 480 сум, юридик затларга 600 сум, почта бүлекләре аша алдыручыларга 795 сум, юридик затларга, ягъни оешма предприятиелар өчен 885 сум.